Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөмкинлекләре шикләнгән инвалидлар арасында һөнәри осталык буенча милли чемпионат җиңүчеләре һәм призерлары белән очрашты. Рөстәм Миңнехановка медальләрнең иң күп өлешен яулаган компетенцияләрне күрсәттеләр. Президент белән очрашуга кадәр берничә минут кала, ярышлар күнекмәләре янә актуаль. Чемпионатта кебек, өстәлне тиз арада әзерләргә, кирәк яракларны аштырырга, кунакларны көтәргә. Буларны булачак официант Никита Абрамов ярышларда күрсәткән инде. Хәзер президент алдында имтихан тота. Президент белән очрашу бик дулкынландыргыч та, шатлыклы да булды. Ниһаять, мин аны каршы алдым. Осталык чемпионатында да борчыласың. Ресторан хезмәте, җиләк-җимешне нәфис итеп кисү, флористика. Инвалидлар арасында һөнәри осталык буенча олимпиадада республика командасы икенче урынны яулады. 56 медаль яуладылар. За прошедшие годы чемпионат по мастерству определимся стал стартовой площадкой для профессиональной ориентации и мотивации людей, имеющих ограничения здоровья. Мы со своей стороны и в дальнейшем будем поддерживать, развивать это движение. Яраткан эшләре аларга кешеләргә булырга ярдәм итә. Ярышларда катнашу һөнәри үсештә алга таба бер баскыч. Если мы их обучим, они хорошие работники, надежные. Надо поддерживать это дело. Җиңүчеләрне Рөстәм Миңнеханов сәхнәдә бүләкләде. Педагоглар киләчәктә яңа чемпионнар тәрбияләргә вәгъдә бирде. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Рәмзил Мигранов, Татарстан яңалыклары.